Ertə hörmətli tamaşaçılar, yal günləri җитте кинәт дуслар. Бүген шимбә көн миннән сиңа сәлам тапшыруының студиясында гадәттәгечә сезне мин Галия Гимаддинова сәламлыйм. Бүген котлау сәламебез Ульяновск шәһәренә аша. Үзенең матур туган көнен Иске Колатка районы Яңа Зимница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Ульяновск шәһәрендә гомер кичерүче Асия Мансуровна Каримова каршылый. Аны ихластан әлеге гомер бәйрәме белән Яңа Зимница авылыннан әнисе Фәүзия, әтисе Мансур, апасы София, кызы Гөлия, кияве Руслан, оныгы Данир һәм улы Реналь котлыйлар. Әгәр бу дөньяда изге кешеләр бик аз дисәләр, шуларның берсе безнең балабыз, безнең якыныбыздыр. Әйе, аның шул кадәр киң күңеле ки, анда тау кадәр пигамбәрләр сабырлыгы сыя. Асиябез курычтай көчле кеше. Күзләребез тимәсен аның шундый җаваплы, тыйнак, үрнәккә куярлык, тәртипле гомер итүенә. Безнең якыныбыз артык нык гаделлек сия. Үзе дә бу тормыш буйлап тик туры юлдан, үзенең куйган максатларына тугрылыклы булып калып гомер итә. Ике яраткан баласын, кызын һәм улын ул чын кешеләр итеп тәрбияләп үстерде. Хәзерге вакытта инде аны күрү бәхетенә дә иреште. Насыйп булсын, улын да урнаштырып, башлы күзле итәргә аңа. Асиябез Ульянда яшәсә дә, гел безне якыннарын кайгыртып тора ул. Көн дә узмый аның шалтыратмыйча. Ихластан аңа бу матур туган көнендә башлап барысы өчен дә рәхмәтләр җиткерер идек. Раббым саулыгыннан аерылмыйча, безнең өчен терәк, ярдәмче булып, матур гомер итсә иде. Онытма, кирәк чакта һәр вакыт без синең янәшәңдә булырбыз. Язмыш дигән зәһәр зат ул төрле хәлләр татытты. Бер күтәреп бастырды да яңадан бер йыгытты. Тик сынмадың, сыгылмадың, алга атладың торып. Бүген туган көнең килә, куйдың табыннар кырып. Оныгың өзелеп ярата, балалар рәхмәт әйтә. Якыннарың белән бергә яшәүләргә ни җитә. Барыбыз да сокланабыз, күзләр генә тимәсен. Тормышыңда кайгы хәсрәт, зинһар якын килмәсен. Бик кадерле безнең өчен син, Асия кешебез. Шуңа котлап җыр юллыйбыз бүген синең өчен без. Кабул итеп ал даны, бер туйганчы тыңлап ал. Мәңге шундый матур булып, шундый яшь булып син кал. Кадерле Асия Мансуровна, әти-әниегез, апагыз, балаларыгыз һәм оныгыгызның теләкләре чынга ашсын. Ни теләгән бар морадыгызга да ирешегез. Әлеге гомер бәйрәмегез белән котлап, безнең тапшыруда матур җыр яңгырый. Бәхетле булыгыз. Isen sağ yere değilsin, uyumda da küngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlim birden bire. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü.
ol şeşlerini. Min dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Min yaradan seni eni kutlu bulsun beyreme. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Tuğan günün bilen eni kadirlen birden beri. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Uzun bulsun ömrü. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.